Qadrli xotin-qizlar, әниләр һәм әбиләр, сезне чын күңелдән Аналар көне белән котлыйм. Ана булу улы бәхет, һәм шул ук вакытта зур җаваплылык һәм армасталмас хезмәт, үз балаларын турында фидакать кайгыртуда ул. Әни бар нәрсәнең дә башы, гаилә нигезе, илһам чыганагы. Безнең янәшәбездә бу якын һәм газиз кешебез булганда кәефебез күтәрелә, барлык проблемалар да хәл ителә, көч-куәт өстәлә. Һәркемнең тормышында иң изге, иң кадерле кешесе ул әни. Әниләр безне әйләнә-тирә дөнья белән бәйләүче җип булып тора. Аналар көнен бәйрәм итү безгә әниләребезгә кылган изгелекләре, мәхәббәтләре һәм кайгыртулары, гаилә традицияләрен ныгытуга, кеше ватаныбызның лаеклы гражданнарын һәм патриотларын тәрбияләүгә керткән өлешләре өчен рәхмәт белдерү өчен менә дигән мөмкинлек. Кадерле әниләр, шиксез сабырлыгыгыз, битмәс төкәнмәс күңел җылыгыз өчен рәхмәт сүзләрен кабул итегез. Күп балалы һәм тәрбиягә бала алган әниләргә аерым рәхмәтемне белдерәм. Сезнең һәм балаларыгыз йөзләрендә елмаю сүнмәсен. Барыгызга да сәламәтлек, бәхет, гаилә иминлеге, үзара аңлашу һәм балалар игелеге, куанышы телим.